башлайбыз. Biz bugün şamay teknikasını kullanıp elektrike Tatar sanatında bu arada olga taба ketкен şamay teknikası bizden yo'qolib qolgan yıl bir vaqt hozir mana ko'tarib chiqardilar, yangadan boshladi. Lekin mening texnika shu şamay texnikasida bor tayanıp naqsh bu piyolada naqsh san'ati живопись на стекле deb ataladi shunga ko'ra. Bu şamayilda nersasi bilan ayolib turadi. Şamayilda nindir elementlarni tege nechik deb aytayman, konfet qog'ozlarini bir elementlarga yopishtiradilar. Amında endi bizning ayrilib turadi. Piyoladagi bütün ishlagan ishini ortqi yoqdan bütün yerine yopishtirib chiqasan piyolaga. Shunga ko'ra u naqsh живопись deb ataladi, живопись на стекле. Ул шул живопистан теге нақштан мына нидә эшләнгән, холсларда эшләнгән, киндердә эшләнгән нәрсә белән аерылып тора. Ул декоратив алымда кулланылып эшләнә. Әзрәк теге ничектер рус әйткәндә стилизованный теге әзрәк рәвешкә китерәсең. Шуңа күрә бик якын ул безнең татар сәнгатенә, татар декоратив сәнгатенә бик якын тора бу эш. Neden нәрсәләр алына şamayildan менә анда инде иң беренче без рәсемне ясыйбыз кагазга. Нәрсә ничек башлана мин аңлатам хәзер. Башта рәсемне кагазга төшерәбез. Рәсемне менә шундый. Менә анда төрле итеп ул рәсемнәрне кулланырга була. Төрле рәсемне анда табигать күренеш ясыйсыңмы, тематик эш ясыйсыңмы, ләкин портрет ясың, bütün нәрсә ясарга була бу техникада. Чөнки ул нақыш живопись барыбер. Но шу аермасы шунда эшләгәндә, бу эшне эшләгәндә менә икенче бер эш менә табигать күренеше монда, авыл күренеше ялтырамыймы? Авыл күренеше ясалган. Безнең монда зур биек агачлар, тополь агачлары бездәге теге биек шундый бер ниндер тантана биреп торалар авылга шундый. Бер татар авылы шундый. Менә монда кышкы күренеш, бунда инде кышкы күренеш ясалган, әби суап кайткан шундый бер авыл күренеше. Беренче кар төшкән әле көзге көндә, беренче кар гына яуган, бүтән җир аппак, агачлар әле теге сап-сары булып торалар шундый, матур булып. Әби тынычлык авылда шундый бер моторлык суап кайтып бара диләр. Менә шундый сюжетлар, шундый темалар инде бу техника белән ясарга була дип әйтәм инде. Менә нәрсәдән башлыйбыз? Безгә алырга кирәк, менә нинди материаллар кирәк була. Иң беренче пиала кирәк. Пиала манда әгәр дә инде оргстекло булса тагы да әйбәт, пиала ватылырга может. Оргстеклода инде әйбәтрәк эшләнә. Ватыла торган түгел, куркыныч түгел дип әйтәм. Пиала алабыз. Пиала, башта пиалада шушы ясау өчен без әйткәнемчә рәсемне кагазга төшерергә тиеш. Кагазга төшерәбез дә рәсемне. Аннары ана пиала, ул рәсемне пиала астына тыгабыз. Пиалага астына тыгабыз. Менә шулай куябыз пиала астына тыгып. Шул рәсемне без перманент маркер алырга тиеш. Шул перманент маркер белән